достар, ашықтан ашық сәхфесіне әзірлеушілер Фәрваз Қаюма һәм Гүлшәшә Газизова бүгін Нәжип Әлиәхметовларда қонақта. Танылған баяншы көп еллар мәдәният өлкәсендә эшләгән әлеге кешене белмәүче юктыр безнең балык бистәсендә. Нәҗип абый, хәерле көн. Ничә хәлләрегез? Аллаһка шөкер, әйбәт. Инде сезнең белән шушы әңгәмәбезне куруыма мин бик шатмын. Инде шушы форсаттан файдаланып, сезгә беренче булган сорауларыбызны биреп үтәсебез килә. Инде кыскасына әйтеп әйткәндә, мини әңгәмә үткәрергә сезнең белән. Нәҗип абый, үзегез кайсы яклардансыз? Әти-әниегез нинди өлкәдә эшләде? Һәм менә шушылай иттереп, матур иттереп, чын күңелдән баянда уйнарга кем өйрәтте сезне? Мин үзем Кызыл районы Бадаш авылыннан. Әти-әнием радикалчылар. Баянга уйнарга әти өйрәтте инде. Гаиләдә ничә бала идегез һәм инде бөтен менә гаиләдә булган балалар да шушы баянда уйнарга сезнең сәләтле идеме? Әллә инде сез генә идегезме әтиегез белән? Әти үзе баянда уйный, гармунда, тәрәндә уйный. Без дүрт бала үстек. Миннән соң энем, ул мәрхүм инде, ул баянда уйный, әйбәт, бик уйный. Аның кичкенәнем гитарда уйный. Ул клубта эшләйде. Үзе безнең балык бистәсендә. Димәк, инде сез музыкаль гаилә, Нәҗип абый, шулай бит? Шулай. Сез менә шулай итеп, матур итеп гармуннарда, баяннарда уйнагач инде, конкурсларда катнаша торгансыздыр бит, матур исемнәргә дә лаек булгансыздыр инде. Безгә сөйләп китегез шулар хакында. Конкурсларда катнаштым инде. Лауреат та булдым. Аннан ансамбль оештырган идем. Дан культурада алар белән лауреат булып Борисия Мәртәбә. Бүгенге көндә концертларда катнашасыздыр бит, Нәҗип абый. Сәхнәләрдә була торгансыздыр бит. Уйныйм. Уйныйсыз әйме? Ансамбльдә уйныйм. Ансамбль безнең балык бистәсендә оешкан ансамбльләрдә инде, шулай бит? Нәҗип абый, менә кайсы көй сезнең күңелегезгә якынрак? Шулай да. Халык көйләре инде. Халык көйләре. Үзегезнең беренче көйегезне хәтерлисезме? Нинди көй өйрәткән сезгә әтиегез? Умырзая. Умырзая. Сез аны бүген тагын әле уйный торгансыздыр, әйме? Әйдәгез. Нәҗип абый, сез гаиләле кеше. Балаларыгыз бардыр, бит. Балаларыгызда сезнең сәләтлегез бармы? Алардан бу сәләткә нинди яклары белән иялар? Кичти улым пианинода, гитарда уйный. Кызым Чаллыда яши, ул бөтен концертларда катнаша, бик матур җырлый. Лауреат исемен алды. Нәҗип абый, хәлләр җифетегез көнләшмиме? Менә сезнең бәйрәмнәргә дәшә торганнардыр инде, бит. Генә гармунга булган мәхәббәтегез өчен ул сезне көнләшкәне юкмы? Юк, көнләшмә. Ул сөенеп, яратып яки минем шулай уйнаганыма. Сезнең уңышларыгызга сөенә, әйме? Нәҗип абый, киләчәккә нинди планнарыгыз бар? Менә тиздән яңа ел. Балык бистәләргә нинди теләкләрегез? Теләкләрем исәнлек, саулык бар. Барша халыкка тормышлар мул булсын, бәла калмай килмәсен. Шулай инде. Нәҗип абый, без сезгә иҗади уңышлар телибез. Гаиләләрегез имин булсын, балаларыгыз сау-сәламәт булсын. Иң мөһиме, үзегезгә Ходай Тәгалә нык сәламәтлек бирсен. Рәхмәт. Дуслар, менә безнең мини-әңгәмәбез ахырда якынлашты. Без дә сезне якынлашып килүче яңа ел белән тәбрик итәбез. Сезгә исәнлек, саулык, нык күп итеп куанычлар алып килсен яңа ел. Инде иң мөһиме, хыялларыгыз тормышка ашып, киләсе елда да матур итеп яшәргә язсын. Без сезгә үз чиратыбызда Нәҗип абый белән бик матур бер җыр бүләк итәбез. Яңа ел күчтәнәчә. Киттек, Нәҗип абый.